muhterem тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр телеканалында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булырмын. Бүген безнең программада Хәтер вакыттан көчлерәк Мәскәүдә Бөек Ватан сугышы ветераннарын зурладылар. Мин шуннан хәтерлим. Әни утырган, җылап утыра. Сугыш Герман сугыш башлаган. Мордовияда авылым тавышлары конкурсы гөрләде. Этне районы борынгы Күллекиме авылы яшәеше белән таныштырырбыз. Күллекиме авылында тарихы бик бай. Ул 16-нчы гасырдан бирле билгеле авыл. Казакстан тарихында беренче паралимпия алтынын яулаган ватандашыбыз Зөлфия Габидуллина турында сөйләрбез. Тапшыруыбызның дүшәмбе чыгарылышын һәр вакыттагыча халкыбыз тормышындагы берничә вакыйгадан башлыйбыз. Республика күләм гыйлем фест фәнни тикшеренү һәм социаль проектлар бәйге фестиваленә гаризалар кабул итү башланды. Проектның максаты укучыларны татар телендә актуаль фәнни тикшеренү эшләре язарга, татар телен популярлаштыруга юнәлдерелгән фәнни һәм социаль проектлар булдырга этәрү, гомум белем оешмаларны һәм педагогларны белем бирү процессын татар телендә алып барга стимуллаштыру. Гаризалар 24 октябрьгә кадәр кабул ителә. Мостай Кәримнең 100 еллык юбилеена әзерлек башланды. Халык шагыйренең юбилее 2019 елда федераль дәрәҗәдә узачак. Удмуртиянең Иман татар яшьләре берлеге Тел бел дип исемләнгән яңа проект башлап җибәрде. Проектның максаты грамматик яктан катлаулы итмичә, егет һәм кызларны татар телен аңларга, аралашырга өйрәтү. Дәресләр интерактив уен форматында оештырыла. 28 сентябрь көнне Зәй районында Ак Калфа хатын-кызлар оешмасының күчмә утырышы узачак. Утырышның темасы «Суккан палас өстендә йомры калач». Әлеге вакыйгада без дә булырбыз. Киләсе тапшыруларыбызны карарга онытмагыз. Бердәм җиңү. Мәскәү, Ялта, Казан, Уфа шәһәрләрен әнә шул темага багышланган телевизион күпер берләштерде. Чараның оештыручылары Мәскәүнең татар мәдәнияте үзәге. Алар Россиянең төрле почмакларыннан җыелган Бөек Ватан сугышы ветераннарын зурладылар. Хәтер вакыттан көчлерәк дип исемләнгән чарадан безнең видеоязма. Хәтер вакыттан көчлерәк. Нәкъ менә шундый исем астында инде 7 ел дәвамында Мәскәүнең татар мәдәнияте үзәге һәм аларның дөнья күләм дуслары Бөек Ватан сугышы ветераннары катнашында телевизион күпер ясап виртуаль сәяхәт кылдылар. Күркәм күренеш. Уфа уже на проводе, уже готовит текст, хочет передать и нам свой привет. Давайте еще раз дружно все покричим, помашем, ветераны! Җырлар, төрле музыкаль чыгышлар махсус шушы чара өчен әзерләнгән. Билгеле яшьләр белән бергә сәхнәдә өлкән буын да урын алды. Бөек Ватан сугышы ветераны, Мәскәүдә Супер Әби 2015 конкурсында җиңүче Екатерина Григорьевна Гостевойның чыгышы көтелмәгән бүләк булды. Бөек җиңүгә 73 ел. Миллионнарча тормышны алып киткән сугыш озак еллар дәвамында ветераннар һәм аларның буыннары, җиңүгә катнашы булган тыл хезмәтчәннәре, фронтовиклар һәм блокадникларның күңелендә саклана. Әмир Сангатулла улы Юнысов Ленинградтагы ачлыкка карамастан фашист илбасарларына каршы батырларча көрәшкән кешеләрнең берсе. Ул вакытта халык берләште, бер-берсе белән тапканын бүлеште дип искә ала ул. Безнең әбикәйбез әтәйде, мугым. Әгәр синең 2 шырпың бар, бер кешенең юк от ибәргә, бер шырпыңны бир, анарга отырсың ул да. Әпәң бер кисәк бар, ат кеше килгән, аны билеп бир. Без шундый нидә үстек. Тәртибдә әле. Ни кызганыч, утны суны кичкән батырларыбыз кимегәннән кими бара. Бу акциянең максаты ветераннарыбызны җиңү бәйрәме көнне генә түгел, көн саен искә алып хөрмәтләп тору. Әйе, узган, инде бик еракта калган куркыныч көннәр хатирәләре алар өчен сүз генә түгел, тормышларының бер өлеше. Аларның яшьләргә бер әйтер сүзе: сугышларга юл куймагыз. Фәхим Наил улы Галимов тыл ветераны. Сугыш башланганны ишетү бик куркыныч булды дип искә ала. Сугыш башланган көнне безгә хәбәр килде. Иртән белән
Мин шуннан хәтерлим. Әни утырган, җылап утыра. Герман сугыш башлаган. Олы яшьтә булуларына карамастан күп кенә ветераннар тән һәм рух күтәренкелеген саклап кала алганнар. Сугыш дәһшәтен узган кешеләр тормышка зарланырга күнекмәгән шул. Ә менә сугыштан соң туган якларыннан аерылганнар сагышларын яшерми. Илемне сагынам, туган. Дусларымны искә алам. Авылда хәзер калды. Берничә көнне армиягә алганнар 22 кеше минем истә ул калды. Миңа авылда шырга туры килде. Ноябрьгә кадәр, ноябрьдә киттем хезмәт итәргә. Мондый очрашулар безгә яшәргә яңа көч бирә ди ветераннар. Оештыручыларга килгәндә безгә бәхетле тормыш бүләк иткән ветераннарның бәхетле күзләрен күрү үзе бер зур бәхеттер. Ләйсәнә Садретдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Авылым тавышлары. Мордовиядә татар халык иҗаты фестиваль конкурсы әнә шундый исем белән узды. Анда ел сайын республиканың шәһәр авылларыннан 100дән артык башкаручы һәм коллектив катнаша. Быел да Саранскиның иң зур һәм иң мәртәбәле республика мәдәният сарае сәхнәсендә йөзләгән үзешчән сәнгать остасы чыгыш ясады. 9нчы тапкыр узучы сәнгать фестиваленең барышы һәм анда катнашучылар хакында бу төбәктәге үз хәбәрчебез Рамис Сафин бәян итәр. Мордовия Республикасы 19-20 гасырларда татар әдәбияты дигән елганы һәр даим тулыландырып торган. Татар әдәбияты классиклары Абдрахман Әфсәләмов, Хади Такташ һәм Шәриф Камал исемнәрен атау да бу республиканың бәрәкәтле һәм бай шәхесләргә бай булганын күрсәтә. Хәзер республика каләм осталары белән әллә ни дан тотмаса да, спорт һәм сәнгать осталары белән горурлана ала. Бүгенге зур җир бәйгесен карап утырганда, әнә шуларны кабат барлап чыктым. Сәхнәгә йөзләгән үзешчән сәнгать остасы чыгып баскач, күңелдә ирексездән халкым өчен, татар җыры өчен горурлык хисе уяна. 78 яшьлек Рауил апа бүген тәүге тапкыр тамашачыларга һәм жюри хөкеменә үз якларында гына җырлана торган борынгы җырны тәкъдим итә. Ул борынгы җырмаем Канянам берлийdi мәрхүмне. Алмаша, җанем алмашасаң, теснәр камаша, син дашламасаң, мин дашламыйм. Әзраил җаным алмаса. Гади генә санап карасаң да, бу җырның 2 гасырдан артык гомере бар. Борынгы татар җырларын эзләп табу, аның бай фольклорын торгызу һәм үстерү бу фестивальнең тагын бер уңышлы ягы. Ләмберә районыннан килгән 60 еллык тарихы булган Дуслык фольклор ансамбле дә борынгы җирле татар җырларын кайтару һәм яңарту белән күптәннән шөгыльләнә. Ибрагимов исемендәге институтка без бирдек 180 борынгы татар җырларын, бәйетләрне, әниятиләрдән, әби-бабалардан калган. Без үзебез ишеткәндә, без бит сугыш еллары балалары, менә шул җырларны без аларга тапшырдык. Катнашучылар арасында яшьләрнең күп булуы татар җырына булган игътибар һәм мәхәббәт хакында сөйли. Узган елгы бәйгенең дә гран-при иясе 24 яшьлек Руслан Карабанов. Җырларны тыңлыймын, яхшы җырчыларны, Салаватның җырларын җырлыйм, Илһам Шакировның җырларын тыңлыйм. Интересуюсь культурой, слушаю, тыңлыйм и ошый-шал җырларны. Алга китеп булса да әйтик, быелгы бәйгенең җиңүчесе дә 19 яшьлек студент егет Артем Костюк. Әтисе украин милләтеннән булса да, Артемда ана теле өстенлек иткән. Ярларына кайты елга, яшелләнде кини ала. Урсалталда күксел тыман, әле шуңа кайрара. Татар җырларда бар шундый ниндидер мелизматикасы, и вот анарда заключается иң моң вот татарский җырларда. Әлге фестивальнең тагын бер уңышлы ягы ул җирле халык авызы иҗатын халыкка җиткерү һәм бай фольклорны зур сәхнәгә чыгару. Зур Алан авылыннан килгән кызлар авылдашлары Абдулла Гакрутов туплап калдырган бай мирасны бик теләп файдаланалар. Ул инде безнеке үлгәненә инде вафат булганына 14 еллар да, шуңа була без аның традициясын ведем.
ул иде правда сокыр иде, но язайды үзе, без җырларда, музыканда, аккордеонда и без анын тәрҗемәсен үтибез. Дуслык кызлары бу бәйгедә ел сайын катнашсалар, байтаклары зур сәхнәдә әле тәүге тапкыр гына. Казанның йырларын йырлыйбыз. Һәм Пешлә авылныкы йырларын, әби бабаларыбызның йырларын йырлыйбыз. Һәм бу фестивальгә бик әзерләндек. Әнием өрәнде үз әтиеннән. Әтие булган гармонист, әнием тоже гармошкада уйный. Мин анардан өйрәнеп калдым гармошкада. И шулай вот анардан җырлыйм. Сер түгел мондый чараларны уздыруның иң мөһим ягы аның матди ягын тәэмин итү. Бу эшне беренче көннән үк Аксенов авылыннан фермер хуҗалыгы рәисе Рафик Фәтхулов үз өстенә алган. Алар өчен акча да жәл түгел, чтобы үзләренең диннәрен, телләрен, йырларын онытмасыннар. Без аны өчен һәр вакыт тырышабыз, аларны җыештырырга, бердәмлек ясарга татарлар өчен. Фестивальне ачу тантанасында Рафикка бу изге гамәлләре өчен Бөтен дөнья татар конгрессының иң зур бүләге, татар халкы алдындагы олы хезмәтләре өчен медале дә тапшырылды. Шушы фестивальнең шулай ук бик үзенчәлекле бер ягы бар. Татар хөкүмәт белән бергә әле шушы фестивальне уздыруда үзләренең көчләренә, иңнәренә һәм халкыбызны берләштерүдә бик зур роль уйнаган татар эшмәкәрләре. Татар эшмәкәрләренең шушы татар авылларының үсешенә, аның социаль-икътисади нигезен булдыруда үзләренең рольләрен күрсәтеп, ул безнең халкыбызның зур бер традициясе. Бу көнне фестивальдән бер генә кеше дә бүләксез китмәде. Аларга дипломнар белән бергә иганәчеләрнең бүләкләре дә тапшырылды. Мордовиядан Рамис Сафин, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Этне районы борынгы Күллекиме авылы яшәеше белән таныштырырбыз. Күллекиме авылында тарихы бик бай. Ул 16-нчы гасырдан бирле билгеле авыл. Казакстан тарихында беренче паралимпия алтынын яулаган ватандашыбыз Зөлфия Габидуллина турында сөйләрбез. Балкы әтнә илем киңлегендә, хезмәтләрең белән шөһрәт ал, тап төшермә халкым исемеңә, мәңге шулай горур булып кал. Бүген без сезне Казан артында урнашкан гаҗәеп матур табигатьле, бай тарихлы Әтнә районының Күллекиме авылына алып барырбыз. Бу зур булмаган татар авылы безнең игътибарны ниләр белән җәлеп итте соң? Киләсе видео язмадан белербез. Тарих сәхифәләренә гаять бай, табигатьнең гаҗәеп бер гүзәл төбәгенә урнашкан серле вә сихри ягул Әтнә ягы. Татар халкы яшәгән иң борынгы һәм изге урыннары белән билгеле, данлыклы шәхесләре белән горурланган район. Бүген без Әтнә районының Күллекиме авылында. Менә һәрбер авылның үзенең тарихы бар. Күллекиме авылында тарихы бик бай. Ул 16-нчы гасырдан бирле билгеле авыл. Элек Күллекиме волость үзәге булган. Монда бик зур чәршәмбе базары эшләгән. Күллекиме борынгыдан Казан артының мәгърифәтле авылларының берсе була. 1883 елда ачылган мәчет янында мәдрәсәдә балалар дин сабагын алган. Анда бик укымышлы алдынгы карашлы Габдрахман Арсланов һәм Кирам хәлфәләр укыткан. 1907 елның 1 октябрендә Күллекимедә беренче баскыч мәктәп ачыла. Йөзек кашы булып һәрбер авылның аның мәктәбе тора. Мәктәпнең башында шушы мәгърифәтле династия тора. Сибгат Хамитовлар. Менә Сибгат абыйның классташы Рахима апайның сөйләве буенча ул булай дип сөйләгән иде. Сибгат абый безне өйлә намазы килеп җиткән вакытта, ул вакытта дин тыелган вакыт, и туган тел, и матур тел, туган телне безгә җырлата иде дип сөйли иде. Бүген дә әлеге сала үзенең бай тарихлы белем учаклары белән мактала. Якташлары халкыбызның горурлыгы булган бик күп танылган шәхесләрен улылап яшиләр. Мәктәп бинасында урнашкан зур музей дә моңа дәлил. Музейның бу бүлмәсендә безнең мәктәбебезне тәмамлаган укучыларның эштә искитәрлек зур батырлыклар күрсәтеп, намус белән эшләп, Татарстанның атказанган исемен алган укытучылар, врачлар, механизаторлар, министрлар кемнәр генә юк. Монда
халык сүзгә игътибарлы. Сүз белән эш итә. Менә Сибгат абый белән бер заман очрашканда, ул вакытта Роберт Миннуллиннар да килгән иде, юбилей вакыты иде. Сибгат абыйны тәбрикләргә керделәр гади авыл кешеләре. Аның берсе көтүче иде, берсе аның сыер савучы иде. Һәр берсе шигъри юллар белән Сибгат абыйны тәбрикләде. Һәм Сибгат абыйның дуслары, каләмдәшләре моңар бик шаккатыкканнар иде. Бөек шәхесләребез Сибгат Хаким, Лена Шагыйрҗанның туган авылларына багышлап язылган шигырьләре бехисап. Мәктәп укучылары һәр берсен дә яттан белә дисәк, ялгыш булмас. Бу кырлар, бу үзәннәрдә минем эзләрем бик иртә салынган. Кайтам, кайтам туган якларыма, талларыма хәтле сагынган. Әтнә районының Күлекиме авылы Мари Эл Республикасы белән шиктәш. Күлекиме авылында тырыш һәм эшчән халык яши. Моңа беләсезме нәрсә дәлил булып тора? Алар Мари Эл Республикасының 1100 гектар җирен арендага алып үзләре эшкәртәләр. Тырышлык һәм үҗәтлек халкыбызның иң күркәм сыйфатларының берсе. Күлекиме авылында 150 хуҗалык, барлыгы 702 кеше гомер итә. Инвесторлар ярдәме белән авыл хуҗалыгын үстерү бәрабәренә яңа эш урыннары барлыкка килә. Шул исәптән яшьләр өчен дә. Безнең хуҗалык ул Дусым авылыннан, Дусым хуҗалыгыннан башланып киткән хуҗалык инде. Соңрак моңа килеп кушыла Күлекиме хуҗалык Алла колхозлары элекеге. Аннан соң Ислитар авыллары. Гомумән безнең 4900 гектар сөрлек мәйданы бар. 1700 баштан артык бүгенге көндә терлек асрыйбыз. Һәм бүгенге көндә 13 тонна сөт савабыз инде. Тигез урамнар, төзек, җепкә төзелгән шикелле йортларына сокланып туймаслык, юллары да төзек, авыл гөрли. Гөрли дип әйтү ялганчы булыр. Авыл бүгенге көндә адам белән бара, яши. Ни өчен дигәндә менә соңгы елларда килеп киткән ул үзара салым дигән әйберләр, авыл халкын үзенә тартты. Алар белән бердәмер шибез Аллага шөкер. Халык бердәм. Авыл идарәсе, мәктәп, шәхси эшмәкәрләр, инвесторлар авылда яшәү шартларын яхшырту максатын куеп хезмәт итә. 19 гасырда нигез салынган Аллах йорты да ярдәмгә килә. Без инде менә башка мәчетләрдән аермалы буларак дип әйтсәм дә ярый инде. Менә без никах кушка, никах балага никах укыган вакытта инде без 3000 күләмендә бүләк бирәбез, инде тапшырабыз, Коръән китабы белән бирәбез аны. Шуннан соң инде балага исем кушканда шулай ук 1000 бу инде истәлек дип әйтик инде, истәлек бүләк итеп бирәбез инде. Шуннан чыгарылыш классларына һәм инде мөмкинлектән булганча инде халык рәхмәт садакаларын берип торганда инде әнә шул ярлыларга ниләргә инде акча да чыгарабыз. Иң беренче рәттә рәхмәтле үзебезнең спонсорларга, бигрәк тә мәсәлән безнең бүгенге көндә әйткәнемчә инде Сафар Фасхат һәм үзебезнең колхоз җитәкчеләренә әйтәсем килә, чөнки алар менә шушы мәчеткә утны ягалар. Әйе, авыл үзенең эш сөяр, уңган, якты йөзле, ачык күңелле кешеләре белән мактала. Җәй көннәрендә тушлай олы кешеләр белән инде үзебез аралашып яшибез. Менә җәй көнендә әле капка төбендә утыру, әүвәлге күренешләрне урамыбыз белән шуларны эшләдек. Менә клубка җыелабыз. Авыл җитәкчеләре белән, Күлекиме урта мәктәбенең укытучылары белән без шулай гел тату бергә мероприятиеләрне шулай итеп үткәрәбез, эшлибез. Бай тарихлы авыл халкы турында бер видео язмада гына сөйләп бетереп булмый. Шуңа күрә Күлекиме авылы турында киләсе тапшыруларыбызда да сөйләүебезне дәвам итәрбез. Роза Диатуллина, Татарлар, Әтнә районы, Күлекиме авылы. Алар дөньяны көн сайын үз казанышлары белән үзгәртә. Батырлык, талант һәм профессиональлек күрнәге, аларның уңыш тарихы. Безнең заман геройлары, һәр берсе илебез горурлыгы. Сүзебез Казакстан тарихында беренче паралимпия алтынын яулаган спортчы, ватандашыбыз Зөлфия Габидуллина хакында. Җирле хәбәрчеләребез Зөлфия ханым белән очрашып, аның тормыш сәхифәләрен барлады.
Зөлфия Габидуллина 1965 елның 22 ноябрендә Казахстан Республикасының Тараз шәһәрендә туа. Аңа 5 яшь булганда хәлакәткә эләгә. Нәтиҗәдә умыртка баганасы һәм башына авыр җәрәхәт ала. Аның балачагы тернәкләндерү үзәкләрендә уза. Аңа яңадан кул күтәрү, кашык алу кебек гади хәрәкәтләрне өйрәнергә туры килә. Шулай ул әкрен генә спортка килә. Постепенная реабилитация, она перешла в спорт. Спорт у нас начался в 90-м году. Вот тоже такие же пробные соревнования начались. Когда я первый раз поучаствовала в соревновании, мне дало мотивацию заниматься лучше, заниматься как-то требовательно к себе, уже не жалеть себя. Когда у нас в 2007 году увидел меня тренер, начал заниматься профессионально, так я перешла уже в большой профессиональный спорт. Зөлфия өчен 9 еллар бер ук вакытта бәхетле һәм газаплы да еллар була. Ул үзенең мәхәббәтен таба, баласы дөньяга килә. Тик ире белән юллары аерыла. Зөлфия югалып калмый, якты киләчәккә ышанып яши бирә. Я люблю спорт, я люблю жизнь, но я очень люблю свою дочь. И она мне не дает болеть. Она меня всегда поддерживает, всегда старается растрепушить. Когда вот маленькая была, лежишь, болеешь, она то пить хочет, то играться хочет. И поневоле шевелишься, и уже как-то вот вроде ничего и не болит. Это моя батарейка, которая дает мне дальше вперед двигаться. Зөлфия Габидуллинаның өмете һәм таянашы кызы Руфия. Тараз дәүләт педагогика университетының 2нче курс студенткасы. Ул безгә ярышлар вакытында әнисенә ничек ярдәм итүләре турында сөйләде. Национально всегда надо ее поддержать теплыми словами, потому что это последние слова от тебя идут, и как ты ее поддержишь, так пойдет дальше, как она настроится, так же она и проплывет. Если у нее грустно, надо чем-то развеселить, сразу надо что-то искать, как сделать, или быстро бежишь, рисуешь, чтобы подарок подарить, тогда у нее настроение появляется, силы появляются, и у нас все получается, дальше идем. Бүген Зөлфия Габидуллинаны Тараз һәм Казахстан гына түгел, бөтен спорт дөньясы белә. Казахстанның паралимпия җыелма командасы капитаны, Казахстан Республикасының йөзү буенча халыкара класслы спорт мастеры, үзенең беренче паралимпия алтын медале турында бик дулкынланып сөйли. Я считала своих соперников непобедимыми. Мой тренер говорит, непобедимых нет. Мы тренируемся, все делаем, ты, главное, правильно плыви. И когда я выиграла, я вначале не поверила. Туда повернулась, сюда повернулась, смотрю, я первая. Думаю, и сразу слова вспомнить, да, непобедимых нет, надо просто идти к этому. Зөлфия Раухатовна үзенең тарихи ватаны Татарстан Республикасында бер генә тапкыр булган. Тик ул үзенең чыгышы белән бик горурлана. Недавно я от бабушки узнала, что мои предки были купцы, гарифулины, и вот я теперь хочу историю их узнать. И очень было приятно узнать, что наши предки именно с Казани. Кызы Руфия татар үзегенең активисты, татар телен зур мавыгы белән өйрәнә. Быел үзенең 2 туган сеңлесе Әминә белән бергә Казанда татар яшьләре көннәрендә катнашканнар. Ну, мы пошли с ребенком на язык, чтобы больше его узнать, и заинтересовались, потому что нам так его подали, что нам было весело его учить, и мы хотим дальше узнать свой язык, выучить его, узнать свою культуру. Зөлфия Габидуллина берничә рейтинглар буенча планетаның иң көчле йөзүчеләре 8-легенә кергән. Аның 156 медаль һәм 200 грамота белән дипломнары бар. Аның өчен нинди медаль иң кыйммәтле дигән сорауга Зөлфия ханым уйлап та тормыйча, иң кыйммәтлесе алда әле дип елмаеп җавап бирде. Без аңа зур уңышлар телибез. Әдилә Тухбатова, Бауыржан Кыжаканов, Татарлар Астана, Казахстан. Бүгінгі сезнең белән сау булашабыз. Татарлар тапшыруы сәяхәтләрен дәвам итә һәм милләттәшләребезнең яшәешен сезгә җиткереп бара. Иртәгә дә дәвам итәрбез. Сау булыгыз.